Мен 522 участоктың рейсі, Римма Саверовна. Biz 6 мектепте урнашкан. Буда безнең 2 участок эшли. Үзебезнең участокта безнең 1241 сайлаучы теркәлгән. Бу сайлауларның үзенчәлеге шунда без 7 көн буена сайлауны оештырдык. Сайлау бик оешкан төстә бара. Санитар эпидемиологик таләпләрне үтәү бик яхшы төстә оештырылган. Без бөтен саклагыч чараларны күрдек. Маскалар, перчаткалар, ручкалар белән безне обеспечить иттеләр. 25-ннән бирле инде заявлениелар принимать итәбез. Өйдә тавыш бирү буенча яшьләрдә участокка килеп тормасы өчен яшьләрдә заявлениелар бирделәр. 308 кеше заявление буенча без өйдә тавыш бирдердек 30 июньгә хәтле. Бүген дә кичке сәгать 5-кә хәтле заявлениеларны, гаризаларны принимать итәбез. Гаризаларны кабул итәбез. Өйдән өйгә йөрергә бөтен әйбер бар. Бүген халык киләме? Бүген халык килә, 20ләп, 30лап кеше инде килде. Менә бу сәгатькә. Кайбер кешеләр инде сайлауны нәрсәле теге бәйрәм буларак воспринимать итеп, алар именно шул берсе көнне киләбез дип сайлауга. Шушы көнне киләләр. Әйе, шушы көнне киләләр.